Яңалыклар чыгарылыш үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина. Хайырлы кеш. Подъезд тәрәзәләре ватык, фатирларда салкын. ГЭС бистәсенең 3/2 йортында яшәүчеләре уңайсыз шартларга түзәргә мәҗбүр. Ни өчен? Мәрьям Файрушина ачыклады. Маршрут автобусында сүз белән рәнҗеттеләр. Кайнар элемтә телефонына өлкән шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Монда ишракта ни эшләргә? Сорауга җавапны хәбәрчебез эзләде. Мәктәп парталары артына ата-аналар утырды. Шаллы Бүтән Россия акциясына кушылды. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Тәрәзәдәге пыяла урынында фанер токта. Безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына ГЭС бистәсенең 3/2 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Башта йортның беренче катында кибет булган, хәзерге вакытта ул ташланды хәлдә. Нәтиҗәдә йортта яшәүчеләр зыян күрә. Урында Мәрьям Файрушина булып кайтты. Вот моя квартира на втором этаже. Вот первый этаж без стекол, без всего. Гидро төзүчеләр урамындагы 3/2 йортында туручы Антонина Сидорова беренче катта тәрәзәләр булмауына күнеккән инде. Тик фатирдагы суыкка түзеп булмый ди ул. Элек анда ашамлыклар кибете булган, ә хәзер объект хуҗасы бүлмәне сатуга куйган. Первый этаж выехал, ни стекол, ничего, только одна, как сказать, решетки из арматуры ржавые. У меня очень холодно в квартире, полы невозможно холодные. Дует вон, даже обои в углах все везде отошли. Шәһәрдә өйдә җылы киемнәр киеп йөрергә мәҗбүр. Күршеләр дә шундый хәлдә. Мы в квартирах ходим в валенках. Ветер гуляет по полу. А там есть пенсионеры вообще тут в основном-то. Җирле үзидарә рәисенә дә йортта торучылардан беренче каттагы бүлмә турында зарланулар күп килгән. Әлеге мәсьәлә буенча махсус комиссиялар да оештырылган. Конечно, был сдвиг. Немного сделали то, что заделали фанерой окна. Потом, значит, поставили внутри батареи, как бы для утепления. Ну и на этом все закончилось пока. Җирле үзидарә рәисе әйтүенчә, элеккеге ашамлыклар кибете хуҗасы объектны сатуга куйган, шуңа күрә бер нәрсә дә эшләргә җыенмый. По указанному адресу находится нежилое помещение, которое находится в собственности у собственников данного помещения, и бремя обслуживания его, в том числе и герметизация, оно лежит полностью на нем. В данный момент собственнику данного помещения была направлена досудебная претензия с целью привести в нормативное состояние указанную площадь. Идарә итү оешмасында 3/2 йортында яшәүчеләрдән фатирлардагы уңайсыз шартлар турында заявкалар булмауны әйттеләр. Мөрәҗәгатьләр Гарант сервис оешмасында да кабул ителә. Гидро төзүчеләр урамының 3/2 йортында яшәүчеләрнең проблемасы ничек хәл ителер? Без мәсьәләне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Маршрут автобусында сүз белән рәнҗеттеләр, социаль транспорт картасын кабул итмәделәр. Шундый зар белән безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Нурия Вәлиева сүзләренә караганда, хәл 9-нчы маршрутта булган. Тиешле тукталышка барып җитеп, төшәрү вакыты җиткәч, ханым микроавтобус йөртүчегә транспорт картасын сузган. Тик җавап булып, аның тарафыннан авыр сүзләр генә яңгыраган. Ләйсән Ханова дәвам итә. Соңгы арада Нурия Вәлиевага көн сайын поликлиникага йөрергә туры килә. Ул 33-нче микрорайоннан Зәп бистәсенә кадәр 9-нчы маршрут автобусында бара. Йөртүченең сүзләреннән соң һаман тынычлана алмыйм ди Нурия ханым. Я подаю свой билет, чтобы его как можно прокомпенсировали. А водитель в ответ мне говорит: засунь себе. Мне стало до такой степени неудобно и неловко. И я была прям ошеломлена его этим своим поведением. Нурия Вәлиеваның маршрут автобуслары йөртүчеләренең пенсионерларга начар мөнәсәбәтен беренче генә күрүе түгел. Ул автобусның номерын хәл булган вакытны язып алган. Транспорт бүлегендә әйтүләренчә, мондый күңелсез хәлләр турында пассажирларның кичекмәстән хәбәр итүләре кирәк. Чөнки видеотеркәлешләрдә язмалар нибары 12 сәгать кенә саклана. Телефон номерлары һәр салонда күрсәтелгән булырга тиеш. Да, бывают факты грубости со стороны водителей. Данные инциденты мы рассматриваем конкретно. Если указано время, указан госномер, маршрут автобуса. Кодексом от административных ответственностей не выдачи или не принятия проездного документа на водителя может быть наложен административный штраф в размере 1000 рублей.
Закон негізінде муниципаль маршрутларда эшләүчеләр социаль карталарны кабул итәргә тиешләр. Моның өчен автобусларда информацияны кабул итүче валидаторлар урнаштырылган. Үз чиратында пассажирлар картаны һәр ай башында тулыландырырга бурычлы. Нурия Вәлиева белән булган очракка килгәндә, без мәгълүматны башкарма комитетының транспорт бүлегенә дә 9-нчы маршрут җитәкчелегенә дә юлладык. Эсенханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Барлығы 5600-ден артық шәһәрдәш соңғы бір атна дәвамында ОРВИ һәм грипп йоқтырған. Роспотребнадзор идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, алдагы атна белән чагыштырганда уручылар саны 11%-ка кимегән. Йогышлы авырулар хастаханәсе баш табибы Ришат Ногманов әйтүенчә, бүгенге көндә медицина учреждениесендә 15 кеше грипптан дәвалана. Эпидсезон дәвамында исә 120-дән артык кеше грипп йоқтырган, аларның күпчелеге балалар. Шалды әтәниләр өчен бердәм дәүләт имтиханы бирүнең бердәм көне дип исемләнгән Россия күләм акциягә кушылды. Әлеге чара 2017 елдан бирле оештырыла һәм ул балалары чыгарлыр сыйныфларда укучы ата-аналарны сынау процессы белән таныштыру, психологик яктан әзерләнергә булышу максатын күздә тота. Быел экзамен бирү пункты итеп 53-нче мәктәп билгеләнгән иде. Имтиханда Ләйсәнханова булып кайтты. Үз көчләрен сынап карарга дип иртәдән үк мәктәпкә 60лап ата-ана җыелды. Күбесе әниләр. Аларның барысының да ул кызлары быел мәктәп тәмамлый. Минем улым экзамен бирә, имтихан рус теленнән бирә. Шуңа күрә дә инде без дә бу имтиханны бирергә дип уйладык. Һәм дә инде ничек үтәм икән бу имтихан, ничек үтәм икән бу процесс дип без бүген монда. Я волновалась, да, но я уже сколько лет назад школу закончила. Конечно, волнительно. А дети, мне кажется, уже настроены, уже столько всего было пройдено и пробных ЕГЭ и ОГЭ, поэтому я думаю, что им уже не сложно. Ата-аналарда укучылар шикелле үк махсус детектор аша үтте, телефоннарын башка кабинетта калдырды. Аларга экзамендә катнашучыларны ничек утыртканны контроль үлчәү материалларын күрсәттеләр. Задания составлены на основе школьной программы, поэтому каждый из вас может успешно сдать экзамен. Өстәлләрдә бар тик паспорт, кара пастылы ручка һәм эшләү өчен бланклар. Кабинетта видео күзәтү җайланмасы эшли. Барысы да чын имтихандагы кебек. Безнең инде төп максат әти-әниләрнең белемен тикшерү түгел, әти-әниләрне бердәм дәүләт имтихан процедурасы белән таныштыру. Һәм ничек итеп бала үзен тотырга тиеш, ничек керергә тиеш, нинди таләпләр куела экзаменда. Менә шушы таләпләрне без бүген әти-әниләргә җиткерәчәкбез. Ата-аналарга бердәм дәүләт имтиханын биреп карар өчен нибары ярты сәгать вакыт бирелде. Ә инде чыгарылыш сыйныф укучылары өчен бу вакыт 3 сәгать 30 минутны тәшкил итә. Teslarını 53-нче мәктәптә махсус комиссия тикшерде. Әти-әниләр эш нәтиҗәләрен урында ук белде. Эсенханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Теманы дәвам итеп, быел шәһәрдә бердәм дәүләт имтиханы тапшыру өчен 7 пункт оештырыла, барлыгы 1911 чыгарылыш сыйныф укучысы имтихан бирәчәк. Бу узган ел белән чагыштырганда 300-гә артык. Мөмкинлеге чикле балалар сынауны 87-нче мәктәп базасында бирә ала, диде безгә шәһәрнең мәгариф идарәсе башлыгы Венер Харисов. Шулай ук алар өчен имтиханны өй шартларында тапшыру мөмкинлеге дә булачак. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Санаторий Шефаласу и Жминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.